Turmush gündəligine 2-5 bilgisin bugün hürmetli milletdaşыбыз Kadırmyatov Seyit Kalimullovich ta ala. Körkəm yubileyi bilen ihlas көңілдән аны yaratkan turmush iptaşı Naila Sagitovna, Kagirovlar gailesi, kızı Asiye, kiyevi İlfat, onugu Amelia, oğlu Kerim, kilini Kamila, atisi Kalimullah İshakovich, Martышовlar gailesi, kaynatası Sagit Usmanovich, kaynanası Safiya İsmailovna, Taliyatıdan Belovlar gailesi, güzel turmuş iptaşı Rafael hem kızları Liliya kıtlap, жылы tileklerin jitkirələr. Kadirli biz, bu matur yubiley sina big yaxşı bilgi koydu. Gaile içinde, profesyonel işçenliğin içinde bişli ol. Sin kaygırtıçan, balalarımız için ah itip duruşu eti hem yağımlı babay, bilgili, yaratkan gımır yoldaşımda. Sin işinde de hürmet hem ihtiram kazandın. Muhabbetin hem kaygırtıçanlığın, gaileni saklavın, көңіл жылың için rəhmət sina. Sin kıyaşlı yazda yaşav daulab dünyaya kelgensin. Gımır beyramingda tevgi umruzayalar uyana. Көңелләрдәге hisler яңара, günlerge, jir onaga bereket ingендәй була. Yazga təngəl kelgəngədir, senin туган көнеңне biz her şak sağınıp şatlanıp көтеп алабыз. Әле кайчан гына кавышып яши башлаган идек. Аккан судай күпме гомер узган. Turmuş yolu bir kimniki de şumağına barmay. Barısında birge kürdük, birge kişirdik. Distələgən yıllar biz bir-birimizge terek de kirek de bulup yaşay alabız. Şükür, meni baxtlı kılıp iki tatlı balalarımız da tudu. Yarata bilgen balalarım için, alarga matur terbiye, örnek biri alganın için de min rəhmət sina. Ağır şaklar buldu. Sabıy bala kebek sina şabaydım naz izlep. Şişmez sırav tusa, aptırasam sina kaytaydım yol izlep. Sin bit menin almaz tiragim, salkınlarda jilden ışıklauşum, yırak yolda armaz yoldaşım, yanda sin bulganға min бәхетле, sin bit menin gömür kıyaşım. Әтие bizning, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яша. Хайырлы, тыныч көннәр, бетмәс куанычлар, саулык, сәламәтлек телибез сиңа. Uzak yaşa, мәңге картаюны белмә газиз әтиебез. Нигезебезнең аклыгы, күңел кыяшыбыз син. Барысы эчендә сиңа Алланың рәхмәте яусын. Сабыр, киширекле, олы жанлы. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткәнлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Алга табада безгә кирәк булып, терәк булып яшә дә яшә әле. Дөреслекне күреп, ялганнарсыз, туры сүздә була белгән өчен. Рәхмәт сиңа әткәй, мең рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек аң белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Шик тамчысыдай саф күңелле булган өчен, безгә һәр чак изге теләк теләп калган өчен. Рәхмәт сиңа әткәй, мең рәхмәт. Мәшәкатькә тарсак, төпле киңәш биреп, авыр сүзләр әйтеп үткәләткән булсак, тыңламаган булсак, кайчак синең сүзне, синсез әткәй без бит бер кем түгел. Син булганда гына тыныч җанга, якты кояш булып мәңге яшә, мәңге бул син әле безнең янда. Сөекле улым, кадерле киявебез, яраткан җизнәбез. Без дә әлеге котлауларны дәвам итеп, синең ачык шат йөзле, олы йөрәкле, барчабызга да игътибарлы булганың өчен рәхмәт укыйбыз. Тормыш иптәшең белән парлы канат кагып, алтын туйларыгызга да җитеп, безнең белән матур аралашып яшәргә язсын. Без сине барыбыз да нык хөрмәт итеп яшибез. 55 ир-атлар өчен пустяковый эш кенә. Син әле бигрәк табатыр, бигрәкләр дә яшь кенә. Гаиләңдә урының түрдә, үрнәк син якыннарга, әле керә аласың син булган бар ялкыннарга. Балаңыклар бары тик шатландырып торсыннар. Синең хөрмәткә бүген ул бәйрәм табыны кырсыннар. Без бик сине яратабыз, бар өй эшебез белән. Шатлана синең өчен ул ни бар дус күрше көлән. Хөрмәтле Сәйит Калимуллович, юбилейгыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Сыйласақ иде гелеберге, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде